Исәнмесез укучылар. Аңлатмаларның рәвешен үзгәрткәндә һәм исәпләгәндә без һәр вакытта да нәтиҗәне кыскарак һәм уңайлырак ысул белән башкарырга тырышабыз. Мәсәлән, 8-не 700-гә тапкырлаганда без 700 тапкыр 8 кушылышының суммасын язмыйбыз, ә шундук җавапны язабыз. 5600. Әлеге исәпләүне башкарыр өчен безгә тапкырлау таблицасы һәм 0-гә беткән саннарны тапкырлау кагыйдәсе ярдәм итте. Күп буыннарны тапкырлаганда да рәвеш үзгәртүләрне кыскарак башкарырга мөмкинлек бирүче формулалар һәм кагыйдәләр бар. Мәсәлән, бер күп буынны үз-үзенә тапкырлаганда яки инде квадратка күтәргәндә берәр нинди закончалык юкмы икәнен тикшерик. Моның өчен ниндидер 2 буынны квадратка күтәрик. Мәсәлән, b плюс 5-не квадратка күтәрәбез. Күп буынга тапкырлау кагыйдәсен кулланып, әлеге тапкыр чыгышның рәвешен үзгәртәбез. b-ны b-га тапкырлагач b квадрат, b белән 5-нең тапкыр чыгышы плюс 5b, 5 белән b-ның тапкыр чыгышы плюс 5b, һәм 5 белән 5-нең тапкыр чыгышы плюс 25. Охшаш буыннарны берләштерәбез. Тагын бер мисал карап үтик. 3x һәм y-ның суммасын квадратка күтәрәбез. Шулай ук күп буыннарны тапкырлау кагыйдәсен кулланып, әлеге тапкыр чыгышның рәвешен үзгәртәбез. 3x һәм 3x-ның тапкыр чыгышы 9x квадрат, 3x һәм y-ның тапкыр чыгышы 3xy, y һәм 3x-ның тапкыр чыгышы плюс 3xy, y һәм y-ның тапкыр чыгышы плюс y квадрат. Шулай ук охшаш буыннарны берләштерәбез. Игътибар итсәк, һәр 2 очракта да нәтиҗәдә 3 буын килеп чыкты. Икесе бу буыннарның квадраты, ә өченчесе әлеге буыннарның икеләтелгән тапкыр чыгышы. Димәк, теләсә нинди a һәм b бер буыннары өчен әлеге бердәйлек үтәлә. a плюс b-ның квадраты ул a квадрат плюс әлеге буыннарның икеләтелгән тапкыр чыгышы плюс b квадрат. Бу бердәйлекне сумма квадратының формуласы дип атыйлар. Әлеге формула теләсә нинди 2 бер буынның суммасын квадратка күтәрүне гадиерәк башкарырга мөмкинлек бирә. Аналогик рәвештә 2 бер буынның аермасының квадратын исәпләп табабыз. a минус b-ның квадратын 2 күп буынның тапкыр чыгышы рәвешендә языйк. Күп буыннарны тапкырлау кагыйдәсен кулланып, тапкыр чыгышның рәвешен үзгәртәбез. a-ның квадраты минус ab һәм плюс b-ның квадраты. Охшаш буыннарны берләштереп табабыз. a квадрат минус 2ab плюс b квадрат. Бу бердәйлекне аерманың квадраты формуласы дип атыйлар. Ул теләсә нинди 2 буынның аермасын квадратка күтәрергә мөмкинлек бирә. Сумманың квадраты һәм аерманың квадраты формулаларын куллануга мисаллар китерик. Әлеге аңлатманы чишү өчен сумманың квадраты формуласын кулланабыз. Димәк, беренче буынны күтәрәбез квадратка, аның 6-нчы дәрәҗәсе, 2 буынның икеләтелгән тапкыр чыгышы һәм икенче буынның квадраты. Ә хәзер шушы 2 буынның аермасын квадратка күтәрәбез.
Моның өчен айырманың квадраты формуласын кулланабыз. Аның 6-нчы дәрәҗәсе минус 10 аның 4-нчы дәрәҗәсе b кушабыз 25 a квадрат b'ның квадраты. Әлеге аңлатма 4b плюс 2-нең квадратына тигез. Дөрестән дә, теләсә нинди b өчен әлеге аңлатмаларның кыйммәтләре капма каршы сыннар була. Ә капма каршы сыннарның квадратлары тигез. Сумманың квадраты формуласын кулланабыз. 16b квадрат икеләтелгән тапкыр чыгыш 16b-га тигез һәм икенче буынның квадраты 4-кә тигез. Шулай итеп, әлеге формулаларны куллансак, 2 буынның квадратын 2 тапкырлаулар рәвешендә, аннары тапкырлау башкарырга, аннары охшаш буыннарны берләштерергә кирәкми. Без шундук нәтиҗәне язып куябыз. Шул рәвешле сумманың һәм айырманың квадратын шулай ук кыскача тапкырлау формулалары дип тә атыйлар. Сумманың квадраты һәм айырманың квадраты формулалары сумманы һәм айырманы квадратка күтәрүдән тыш a квадрат плюс 2ab плюс b квадрат, a квадрат минус 2ab плюс b квадрат аңлатмаларын тапкырлаучыларга таркатканда да кулланырга мөмкин. Дөрестән дә, бу формулаларда уң һәм сул кисәкләрнең урыннарын алыштырып табабыз. Мисаллар карап үтик. Димәк, 25b квадрат ул 5b-ның квадраты. Ә 1 ул 1-ның квадраты. 10b әлеге 2 буынның икеләтелгән тапкыр чыгышы. Димәк, сумманың квадраты формуласын кулланып табабыз. Без әлеге 3 буынны тапкырлаучыларга таркаттык. Тагын бер мисал карап үтик. 9x квадрат ул 3x-ның квадраты. 16y квадрат ул 4y-ның квадраты. Ә 24xy әлеге буыннарның икеләтелгән тапкыр чыгышы. Димәк, әлеге 3 буынны айырманың квадраты формуласын кулланып тапкырлаучыларга таркатабыз. Шулай итеп, сумманың квадраты һәм айырманың квадраты темасына багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашканга кадәр.